Жеңіл күні ең зор бәйрәм бит ул. Дүрт көз белән зарыгып көткән көн. Күпме кайгы югалтулар аша илгә шатлык алып килгән көн. Җиңү көне җиргә килгән саен, яфрак ярган саен берләр яу кырында калган ир егетләр күңелләрдә кабат терелләр. Ак шәшле әнкәй җиңгәйләр бит һаман көтә ирен улларын. Гомер буе һәрни йөрәкләрдә яралары утлы елларның. Җиңү көне җиргә килгән саен, яфрак ярган саен берләр яу кырында калган ир егетләр күңелләрдә кабат терелләр. Бәйрәм күздән яшь тамса да, без бәхетле аяз күгебез. Саклап калсак иминлеген җирдә, аяз булар килер көнебез. Җиңү көне җиргә килгән саен, саен берләр яу кырында калган ир егетләр күңелләрдә кабат терелләр. Яу кырында калган ир егетләр күңелләрдә кабат терелләр.